Hayırlı erте, ilning töp телеканалында Татарстан яңалыклары Туры эфир студиясында Чулпан Әмери безнең бүгенге чыгарылышты. Республикада көнбагыш һәм ашлык кукурузы уңышын җыю төгәлләнеп килә. Мамадыш кырларыннан безнең репортаж. Көзге агач утырту сезоны тәмамланды. Түбән Камада яшәүчеләр дә үз ишек алларына үсентеләр утырткан. Тарих эзләреннән Эрмитаж Казан үзәгендә Бөек Екатерина Россия империясының алтын гасыры дип исемләнгән күргәзмә ачылды. Бүген 10 ноябрь. Эчке эшләр органнары хезмәткәренең һөнәри бәйрәмнәре билгеләп үтелә. Шул уңайдан республика премьер-министры Алексей Песошин полиция хезмәткәрләрен һәм хезмәт ветераннарын һөнәри бәйрәмнәре белән котлады. Шәһәр һәм районнар урамнарында тәртип, республика халкының тыныч яшәеше, үз иминлегенә ышанычы сезгә бәйле дип билгеләп үтте Алексей Песошин. Ул эчке эшләр министрлыгы алдында бүген зур күләмле дәүләт бурычлары тора. Алар сыйфатлы һәм вакытында башкарылачак дип ассызыклады. Инде кичә бәйрәм алдыннан традиция буенча Татарстан Эчке эшләр министрлыгы бүлекчәләренә яңа машина ачкычлары тапшырылды. Барлыгы 88 машина. Ачкычларны тапшыру тантанасында Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов катнашты. Ул полиция хезмәткәрләренә тынгысыз яхшы хезмәтләре өчен рәхмәт белдерде. Коронавирус йогышы таралу куркынычы сәбәпле Эчке эшләр министрлыгы хезмәткәрләре өчен елның авыр килүен билгеләп үтте. Хезмәткәрләр үз алларына куйган барлык бурычларны да үтәде, җинаятьчелекнең үсешенә дә юл куелмады. Федераль хөкүмәттә үзгәрешләр. Ирек Файзуллин Россия төзелеш министрлыгы җитәкчесе вазыйфаларını вакытлыча башкаручы итеп билгеләнде. Буйрыкны Россия премьер-министры имзалады. Исегезгә төшерәбез, Ирек Файзуллин Казанда туып үскән, күп еллар төзелеш өлкәсендә эшләде. 10 ел Татарстан төзелеш архитектура һәм торак коммуналь хуҗалыгы министрлыгын җитәкләде. Универсиадага, башка зур халыкара вакыйгаларга объектлар төзүдә кураторлык итте. Социаль ипотекага йортлар, фельдшер-акушерлык пунктларын төзү, күп фатирлы йортларны, шулай хастаханәләрне, поликлиникаларны, мәктәпләрне капиталь ремонтлау программасын гамәлгә ашыруны оештырды. Аның катнашында республикада җәмәгать киңлекләрен масштаблы төзекләндерү эшләре дә башкарылды. Россиядә өлешләп акча кертеп төзүдә онна капитал акчаларын куллану мөмкинлеге турындагы законга төзәтмәләр кабул ителде. Хәзер Россия хөкүмәте карары үз көченә керде. Төзәтмәләр торак сатып алганда онна капитал акчаларын кире кайтару кагыйдәләренә кагыла. Хәзердән башлап өлешләп акча кертеп төзү килешү үзелсә, акчалар кыска вакыт эчендә банкта 5 эш көне дәвамында пенсия фондына күчерелергә тиеш. Элек мондый гамәлне башкару бары тик суд тәртибендә генә мөмкин иде. Башка хәбәрләргә күчәбез. Асыл дип исемләнгән татар балалар лидеры мәктәбе быел көзге каникул вакытына туры китереп оештырылды. Бер атна дәвамында Волга үзәгендә татар балалары лидеры мәктәбенә килүчеләр түгәрәк өстәл, уен, дискуссия, викторина форматларында узган чараларда катнашты. Шулай ук татар зыялылары белән дә очрашты. Тулырак алдагы язмада. Асыл мәктәбендә Россиянең төрле төбәкләрендә, шулай ук Татарстанда яшәп, иҗтимагый мәдәни тормышта кайнаучы активист балалар лидер булу осталыгына өйрәнде. Мин килдем Ижаудан, Удмуртская республикадан. Лекциядә утырабыз, проектларны ясыйбыз. Бик ашый, ашау бик әйбәт. Лидер осталыкларына өйрәтәләр, оратор искусствосына өйрәтәләр, тайм-менеджмент һәм күп кирәк әйберләр белеп китәбез моннан. Балалар өчен программа үзләренең кызыксынуларыннан чыгып эшләнгән. Төп оештыручы Идел яшьләр үзәге. Монда инде региондан татар балалары катнаша, актив лидер булырдай татар балалары. Быелда Эстерхан, Удмуртия, Иваново, Пенза һәм башка шундый төбәкләрдән балалар җыелдылар. Бирегә җыелган балалар бик актив. Бары тик эшне дөрес оештырырга, тиешле юнәлеш кенә бирергә кирәк ди остазлары. Искиткеч балалар, менә һәрберсе менә кайсысын гына алма, алар бөтенесе дә шундый талантлы, шундый тырыш, шундый булган. Тайм-менеджмент, ягъни вакыт белән идарә итү, инструментларны күрсәттем балаларга. Милли тәрбия бирү өчен милли мөхит булдыру шарт. Асыл татар балалар лидеры мәктәбендә милли мөхит тудырыла. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Буа районындагы яңа авылда юллар салына.
Түзіклендіру муниципаль біремліклер советі ұйыштырған конкурста отқан грант ақшалары хисабын алып барыла. 30 кіші ешеген ауыл маңаршы юлсызлықтан интіккен. Хәзір бұл мәселе хәл ителәчәк. Яңа ауылның яңа оңайлықлары турында шираттағы язмады. Ашның хәлен тук белми дигәндәй, юлсызлыкның ни икәнен хәзер күпләр оныткандыр. Яңа авыллылар исә юл газабы белән яхшы таныш. Алар монда элек-электән начар булган. Yıllar için şatındı конечно, bu yıllarını bir 10 yıl tam nazat salgan bulsalar tağın yaxşırak bulgan bulur ki. Юллар муниципаль биремлекләр советы конкурсында атылган грант акчасы хисабына салына. Гомуми бюджет $1,5 миллион. Бу авыл бик матур җирдә урнашкан. Анда природа да матур, халкы да яхшы. 30 кеше бу авылда тора. Автолавка килә, кирә алмый. Мусоровозлар килә, кирә алмый. Болай кайткан кеше дә кирә алмый. Ну, жол булмагач үзегез беләсез. Шуңа күрә без менә шул грант акчасын шушы авылга жолларны ремонтлауга татырга булдык. Эшләрне Дорсервис оешмасы башкара. 600 метр озынлыктагы урам юлларына вак таш җәелә. Безнең максат матур иттереп, бик каты качественно иттереп юл салырга. Чтобы авыл халкы безнең хезмәттән бик каты канәгать булып калсыннар дип калабыз инде башын. Моннан тыш авылда электр линиясен дә яңартканнар. Анысы да авыл торак пунктларын төзекләндерү программасы буенча. Быел шул программа нигезендә безгә акчаны выделять иттеләр. И менә яңа авылда утны ясап киттеләр. Менә бүгенгә җаб якты. Местный халык килеп әйтә инде, безне Лас-Вегас ясадыгыз инде дип. Кичкенә авылның яңа сулыш эрелгән мәле. Хәзер якты авыл урамыннан сызга батмыйча иркенләп йөрергә булачак. Алсу Сәмигуллина, Сирин Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Республикада көнбагыш һәм ашлык кукуруза уңышын җыю төгәлләнеп килә. Шикәр чигендерен җыю дәвам итә. Мамадыш игенчеләре кукуруз басуларын бертеккә суктыру белән мәшгуль. Азык-төлек программасы агросәнәгать комплексы җәмгыяте кырларында техника бер генә минутка да тынып тормый. Мамадыш кырларыннан безнең репортаж. Руслан Мальцев азык-төлек программасы агросәнәгать җәмгыятенең тәҗрибәле компаниясе. Игеннәрне урып җыю тәмамланганнан соң 40 карабын кукурузны бертеккә суктыруга кили һәм кабат басуга кукуруз урырга ашыга, сменага 20 бункер ырлык суктырып ала. Да, кукуруза меньше больше. Урожайность удовлетворяет. Биредә кукурузның Ромвель, Родригес, Демагрин сортлары игелә. Алар бөтенесе дә гибрид сортлар. Шәчүлек материал белән Тат Агрохим сервис тәэмин иткән. Азык-төлек программасы комплексы әлеге җәмгыять белән берничә ел хезмәттәшлек итә. Аларның тәкъдиме белән басуларның уңдырышлылыгын күтәрү, үсемлекләрне чүпләннәрдән һәм кырткыч бөҗәкләрдән саклау чараларын башкаралар. Кукурузны быел былтырга караганда азрак чәчелде. Дөресен әйткәндә 1800 артык кына булды быел. Шуның 500 артыгы силоска алынды, 1234 гектары зернога була инде. Мамадыш кырларында быел игеннәрнең гектарыннан уртача 38 центнер уңыш җыеп алынган. Кукурузның гектарыннан 48 центнер уңышларга исәпләре. Түбән бонитетлы Мамадыш туфрагының бер вакытта да бу кадәр уңыш биргәне булмаган. Бүгенге көндә кышны чыгарга азык төреп рәмпләре бик әйбәт. Бездә бер и безнең әле калган игеннәребез азыкларыбыз күп. Шуңа күрә ел-ярым еллык әзерләнгән формабыз бар. Районның урта һәм түбән Шүрәңгер авыллары арасындагы басуда исә гектардан 86 центнердан артык уңыш җыеп алалар. Аның бер өлеше ашы кабул итү предприятиесенә киптерергә озатыла. Бер өлеше исә түбән ушма комплексына базга салына. Тәкәнеш бүлекчәсе басуларында да кукуруз урагы кызытымлар белән бара. Биредә аның шәкәренең тышчалары белән тураталар. Сабак массасы да шулай җиргә сиптерелә. Бу карнаж дип атала. Аны тау илендәге базарга тракторлар белән таптаталар һәм өстен полиэтилен пленка белән каплап консервация ясыйлар. Фанис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы. Агач утырту изге гамәл дигән борынгылар. Тирә-юнебезгә яшеллек бирүче, сулар һавабызны чистартучы агачлар утырту барыбызның да уртак бурычы. Түбәнкам шәһәрендә дә агачлар утырту өмәсе булып узды. Өмәдән Рушания Сибатова язмасы. Матур кайын-кайым, сезендереп, яш көннәрендә матур
Кулларында көрек, тырма булса, көңілләрендә жер. Октябрьнең 50 елгы урамындагы 5-нче йортта яшәүчеләр өмәгә чыгалар. Ишек алдында агачларны утыртырга яшәүчеләр үзләре теләк белдерә. Мында утыртуларга чыктым, шуның өчен мин халкымны һәм табигатьне яратам. Шуңа күрә табигатьне матурлау өчен чыктым. Елкалар утырттык, миләш, чтобы күз көне шыпшыклар ашасыннар. Өмәгә яше дә карты да чыган. Идарәче компаниядә бу чарадан читтә калмый, алар эш кораллары, туфрак һәм үсентеләр белән тәэмин итәләр. Нәтиҗәдә территориягә 12 чыршы, 10 миләш һәм 10 кайын утырталар. Әйтергә кирәк, йорт республика күләм безнең ишегалды программасына да эләгә. Биредә асфальт катламын яңарталар, машина кую урыннарын киңәйтәләр. Рошния Сибатова, Булат Абдельманов, Яңалыклар. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясында Илһам Шакиров исемендәге республика премиясына багышланган барлау концерты узды. Премия 2021 елның 15 февралендә 3 номинациядә биреләчәк. Бу хатын-кыз тавышы, ир-ат тавышы, халыкчан җырчы. Гаризалар 15 ноябрьгә кадәр кабул ителә. Барлау концертында татар эстрадасының күренекле җырчылары катнашты һәм аларның күбесе Илһам Шакиров исемендәге премияга дәгъва кыла. Әлеге концерт премияны җанландырып җибәрүнең бер ысулы дип билгеләп үтте Татар дәүләт филармониясе директоры Кадыйм Нуруллин. Бу Татарстанда, татар эстрада тарихында беренче тапкыр булдырылган премия. Татар эстрадасында хәзергә кадәр дәүләт премиясе юк иде. Бу җыр сәнгатендә әлбәттә бик зур адым дип саныйм, чөнки әлеге премияга иң лаеклылар гына лаек булырлар дип уйлыйбыз инде без. Һәм бу безгә әлбәттә маяк булып торачак. Бу әлеге концерт ул әлеге премияны бер җанландырып җибәрүнең бер ысулы гына. Шуңа күрә бүгенге кешеләр генә катнаша дигән сүз түгел. Монда катнашырга мөмкин һәркем. Жюри бик мәртәбәле, алар дөнья күргән кешеләр. Шуңа күрә дөрес иттереп бәяләрләр һәм һәркем үзенә кирәкле бәясен алыр дигән өмет белән яшибез. Шулай дип уйлыйбыз. Барлау концерты турында тулырак репортажны безнең яңалыклар чыгарылышыннан соң хәерле көн Татарстан тапшырында карыйласыз. Ә без дәвам итәбез. Республиканың Эрмитаж Казан үзәгендә Бөек Екатерина Россия империясының алтын гасыры дип исемләнгән күргәзмә ачылды. Эксклюзив тарихи экспонатларны хәбәрче бездә күреп кайтты. Экспозиция берничә тематик бүлекне үз эченә алган. Үзәк залларында Бөек Екатерина һәм император гаиләсенең башка әгъзаларының мемориаль әйберләре, костюмнар, балалар уенчыклары, асылташлар, корал, мебель предметлары, фарфор сервизлар һәм башкалар тәкъдим ителгән. Бүгенге көнгә килгәндә Екатерина Великаяның, Екатерина II Казанда выставкасы ачыла. Ул эшенә бергә безнең дәүләт Эрмитажы белән һәм Казан центр дигән үзебезнең музей белән. Бу музей иң зур, монда экспонатларның саны 555. 30-га якын экспонат реставрация үтте, монда килер өчен генә. Һәм 25 экспонат монда дөресен әйткәндә ул бөтенләй күрсәтелмәгән бер кайда да. Күргәзмәнең икенче өлеше экспонатлары Екатерина II патшалык иткән чордагы төп вакыйгалар, һөнәрчелек һәм сәнгать үсеше, үзенә буйсынганнарны агартуга юнәлтелгән императрица реформалары турында сөйли. Экспозициянең бер бүлеге Пугачев бунты турында. 1767 елны Екатерина II килә Казанга. Анда килә 6 көнгә. 6 көн эчендә ул аңлый Россия империясының кайсы кабарганын. Чөнки илдәге торган милләтләр белән дус яшәргә кергәндә аңлый. Коръән рус теленә тәрҗемә ителә. Аннан соң Апанай мәчете, Мәрҗани мәчете таштан салына. Ул бирә үзенең укасы белән рөхсәт таштан салырга. Күргәзмә киң белем бирү программасы белән бергә үрелеп бара. Эрмитаж көннәре кысаларында Казанда Бөек Екатерина турында лекциялар циклы укыла. Шәһәр халкы һәм кунаклары күргәзмәне 2021 елның 11 апреленә кадәр күрә алачак. Мен бик күп рәхмәт үзебезнең президентыбызга Рөстәм Нуриевич Миңнехановка булышкан өчен шушы күргәзмәне ачу эшләргә һәм ачырга. Һәм мәдәният министрлыгына. Алия Галиуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Алдагы видеозмабыз Яшел Үзән шәһәрендә яшәүче Лютия Зиннатуллина турында. Ул гомере буе шәфкать туташы булып эшли, ә күңелендә бер кайчанда шигырь үте сүнми. Шигъри җанлы шагыйрә белән хәбәрчебез Мөршидә Җиһанда очрашып кайтты.
чәчәкләр белән сөйләшәм. Чәчәк кенә түгел, һәрбер үскән үләнме, үскән мин һәрбер помидорлар белән дә сөйләшәм, мин кыярлар белән дә сөйләшәм. Мин сөйләшергә яратам, һәр нәрсә белән, һәр кем белән. Чәчәкләр белән сөйләшәм. Алар миңа ничектер җавап бирәләр шикелле, кыймылдап куйганнар шикелле. Күңеле тулы матурлык булган кеше генә чәчәкләр телен аңлый күрәсең. Люция Зиннатуллина да тормышка гашык кеше. Март айы җиттеме, бакча эшләренә чума. Әнә шулай берсеннән-берсе матур чәчәкләр дә, яшелчә дә, җиләк-җимеш тә үстерә. Мин табигать баласы, җир баласы ди. Җир ул сиңа энергия бирә, җирдә рәхәт эшлисе. Арып эшләү ул бит үзе бер бәхет. Эшли алуың икенче бәхет. Бер качанда арып эшләгәннән уф дип әйткәнем юк минем. Эй, тау ягым, тау ягым, тау ягым, туган ягым. Тау ягында урнашкансың, син бит минем тутаем. Люция Зиннатуллина Апас районының Тутай авылыннан. Тарихи истәлекләрдән мәгълүм булганча, әлеге авылга еш кына композитор Сара Садыйкова кайтып йөргән. Сара апа минем тормышта бик зур урын уйнады ул. Беренчедән, ул һәр вакыт безнең күршегә кайтты. Ул әбиләр картыя, ул һаман бездә булды. Сара апа ул миңа йыгынты ясады, иптәшем белән танышырга да. Авылга алып кайтты ул җырчылар. Ә минем булачак иптәшем Мансур исемле Аксудан, ул да килгән ие. Люция апа ире Мансур белән 2 бала тәрбияләп үстерә. Альберт һәм Альбина. Аларның хәзер үз гаиләләре. Люция апа оныклар тәрбияләргә булыша, ә алар 4. Барысы да шушы зур йортта бер гаилә булып яшиләр. Кунакка ахири дуслары да килә. Бик әйбәт кеше ул, ярдәмчел ул. Һәр вакытта ул ярдәм итәргә тора, кулын сузып, аның белән бик җиңел. Һаман без аның белән татулыкта бергә очрашып, бергә сөйләшеп, киңәшләшеп яшибез. Гомер буе бергә эшләсәк тә, шигырь язганын белмәгән идем. Бер вакыт укып күрсәтте дә, шаккаттым ди дусты Розалия. Беренче шигырьләремне мин 1нче класста язган идем. 1-2 шигырь. Җибәргән идем мин аны газетага, алар бастырмадылар, ошамагандыр күрәсең шигырьләр. Ул вакытта бит әле яшь булган, бик аңламаганда. Мин үпкәләдем дә башка шигырьләр язмый башладым. Әйткәнмен икән мин аны иптәшләрем әйтә хәзер, иптәш кызларым, мин барыбер үскәч шагыйрә булам дип әйткәнмен икән. Шагыйрә түгел, шәфкать туташы булырга язган икән аңа язмыш. Гомумән, чит ят җирләргә дә китеп бара Люция ханым. Мин киттем Чукоткага. Чукоткада 7 ел торып кайтканнан соң кайттык Яшел Үзәнгә, менә үй алып 43 ел инде Яшел Үзәндә яшәп ятам балалар белән бергә. Бүген йоклый алмагачтын, чыктым төндә бакчага. Шул гүзәллекне күрергә кирәкме бит акча да. Ул аларны китап бастыру өчен түгел, күңел кушканга яза. Кайсы берләре район газетасында да басылып чыга. Миңа яшь вакытларымда тыелды 40 яшь карт. Үзем 70-кә җиткәчтен, 80 яшьтә әле март. Чәчәкләр телен аңлаган кеше шигъри җанлы була күрәсең. Мөршидә Җихан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Татар халкы гореф-гадәтләргә бик бай. Шундый йола бәйрәмнәренең берсе Каз өмәсе. Халкыбыз күңелендә борынгыдан сакланып килгән бу милли йола һәр елны көз айларында уза. Казанның Миш рестораны ишек алдында узган Каз канаты бәйрәмендә хәбәрчебез Ләлә Зәйнуллина катнашты. Элек авылларда узган каз өмәсе барышында яшьләр киләчәктә кавышу һәм гаилә кору өчен бер-берсенә күз аткан. Җиткән кызлар каз йолкы осталыгы, шаянлык һәм җир буенча үзара ярышкан. Күркәм йола әнә шулай буыннардан буыннарга күчеп саклана. Бүгенге Каз канаты бәйрәмендә дә тамашачыларга кызыклы театральләштерелгән тамаша әзерләнгән. Менә без дә бүген шушы Каз өмәсеннән инде бераз күренешләр күрсәтәбез. Ул вакытта инде халык эшләгән дә шул арада җыр биюләр белән күңелдә ачырга өлгергән һәм дә инде шул арада тәмле каз бәлешләреннән дә сыйланган. Теге һәр елны, яңа елны, Сабан туйны көтеп алган күк, без бу Каз өмәсе йоласын көтеп алабыз. Элек
егетләр, кызлар нинди булганнар. Менә хәзер телефонда утыралар, дискотекаларда танышалар бит алар. Элек алар менә шушлай үзебезнең җыр-моңнарыбызны гармонга җырлап, биеп, шушында танышканнар. Ул бит бер танышу урыны булган. Әти-әниләрдән дә рөхсәт бар, рәхәтләнеп җыелалар, эш, каз суялар, бәлеш салалар. Урамнан үтеп бара, башыннан күзе кара, керфегеннән гөлләр таба, күрсәм йөрәгем яна. Чарада катнашучылар Каз өмәсе йоласының тарихы белән танышудан тыш, төрле уеннар уйный алды. Әлбәттә, табын түрендә каз коймагы иде. Бергәләп чәй эчкәч, җылынып та китте тамашага килүчеләр. Ноябрь ахырында кар яугачтан инде каз өмәсен үткәрәдерик. Бөтен күршеләр җыелышып, бөтен кызлар белән, кияүгә чыкмаган кызлар бигрәк тә килергә яраталар, чөнки каз канатын тараткач елга буенда киләчәктә уңышлы кияүгә чыгу булачак дип әйтәләр әби бабайлар. Каз йолкуның үз тәртибе бар. Әйдәле шуны әйтеп үтигәне Сәгыйдә. Тот ярдәм итәле Сәгыйд. Әйдәле. Менә казны йолкыр алдыннан садыр итеп башын. Менә монда аның канат астында харам юннары бар. Беренче менә шул юннарны йолкып алырга кирәк. Менә бу юннарны инде кулланырга ярамый. Шулай кызлар, шулай, минем дә вани дә шулай ди. Менә шундый мохитта булу минем өчен бик тә сөенеч, бу бик тә күркәм хәл. Чөнки безнең татарлыгыбыз, безнең милләтебезнең шундый күркәм бәйрәмнәр уздыруы, әлбәттә, җанга рәхәт бирә дип әйтик. Аннан соң шуны әйтеп үтәсе килә, каз өмәсе бит ул бары тик бездә татарда гына, бүтән милләттә мондый бәйрәм юк. Шуңа күрә киләчәк буынга җиткезү һәм инде олы буынга да моны күрсәтү мин бик тә кирәкле һәм мөһим дип саныйм, чөнки каз өмәсе бит ул бердән ит ашау гына түгел, эш эшләү генә түгел, шул ук гырыф-гадәтләрне, шул ук риваятләрне, шул ук әкиятләрне, эш тәртибе, кызларның уңганлыгын, егетләрнең булганлыгын күрсәтү. Әлеге бәйрәм татар утарында быел 5нче тапкыр уза. Каз өмәсе ул эш кенә түгел, ә матур итеп аралашу, күңел ачу, гырыф-гадәтләребезне барлауда. Ләлә Зайнуллина, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Шулпан Әмири бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау сәламәт булыгыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Иртәгә шул ук вакытта, иртәнге сәгать 9-да очрашырбыз.